Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина улгатаба кайбер темалар турында. Мәктәп ашханәсендә төшке аш ашады, студент елларын искә төшерде. Шолы мэр Нөл Мәгдиев алдан кисәтүсез бер белем учреждениесенең ашханәсенә килде. Ата-аналар ял итеп спектакльдән ләззәт алганда, балалар да үзләренчә ял итә. Аяз Гыйлячев исемендәге Татар драма театрында Гаилә театр дигән яңа проект старт алды. Чакырылмаган кунаклар, хуҗалар кебек фатирга килделәр. 50-04 йортында тараканнар һөҗүме күзәтелә. Аның турында Чаллы ТВ-га чаллылар сөйләде. Алар сүзләренчә, коммуналь хезмәтләр актив эшләми, шуңа күрә тараканнар бөтен җирдә. Бу проблеманы Резида Шаймарданова хәл итәргә тырышты. Вот так открыла шкафчик, и у меня 2 таракана упало в шкафчик. Прям живые были. Вот откуда у меня дома никогда тараканов не было. Тараканнар һәр кайда, подъездда да, фатирларда да 50-04 йортында яшәүчеләр алар белән көрәшеп арыган. Ә коммуналь хезмәткәрләр бернинди чарада күрми дип зарлана чаллылар. Переехали мы сюда относительно недавно, весной этого года. И когда переехали, от тараканов как бы следа особо не было. Были только какие-то мелкие намеки. Ну, провели легкую дезинсекцию, но это не помогло. То есть сейчас уже близится осень, холода, и, соответственно, тараканы лезут в дом. В ЖЭК обращаться пробовали, они делали так называемые дезинсекции, то есть вешали объявления и обрабатывали только подвал, из которого шел запах, и тараканы, соответственно, лезли наверх. Идарәче компаниядә дезинсекция эшләре алып барыла дип ышандыралар. По дополнительным обращениям жителей проводится дополнительная обработка. Именно по этому дому подвал, мусорокамеры, мусороствол будет обработан завтра, 14 сентября. Шулай ук идарәче компаниядә айга бер тапкыр белгечләр чакырыла дип аңлаттылар. Алар дезинсекция ясыйлар. Әмма ул бары уртак файдалану урыннарында гына, подвалда, чүп үткәргечләрдә генә үткәрелә. Резида Шаймарданова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Мәктәп ашханәсендә төшке аш ашады, студент елларын искә төшерде. Чаллы мэр Нөл Мәгдиев алдан кисәтүсез бер белем бирү учреждениесенең ашханәсенә килде. Менюда макарон, бутка, кыяр, икмәк, шикәр белән чәй бар иде. Шәһәр башлыгының шелтәләре булмады. Хуҗалык җитәкчеләре белән киңәшмә барышында угышларның туклану сыйфатын мәсьәләсе читтә калмады. Вкусно? Да! Кормят хорошо здесь? Узган чугада Чаллы мэр Нөл Мәгдиев 37-нче мәктәпнең ашханәсендә булды. Ул укучыларның туклану сыйфатын тикшерергә булды. Шәһәр башлыгы бу хакта эшлекле дүшәмбе киңәшмәсе вакытында сөйләде. Аның сүзләренчә, планнан тыш тикшерүләрне оештырырга кирәк. Мы за 5 минут приехали, примерно сориентировались, в какое время будет организован обед для учеников 3-х классов. Ну, вместе с ними и перекусили. Такие, наряду с плановыми проверками, я думаю, что внезапные проверки со стороны и вашей, и родительской общественности должны быть. Тәртипләр камил булырга тиеш. Мэр билгеләп үткәнчә, ул моңа өндәп тормый, таләп итә. Ата-аналарның гаризаларына игътибар итәргә кирәк. Сораулар булса, шишелештә булырга тиеш. Баш санитар табиб хәбәр иткәнчә, белгечләр мәктәптә туклануны тикшерәләр. Дөрес, әлегә алар планлы тикшерүләр генә. Продолжается работа по организации питания в начальных классах образовательных учреждений с отбором и исследованием проб готовых блюд. Күпчелек мәгариф учреждениеләре мәктәп туклануы предприятиесе продуктлары белән тәэмин ителә. Аларның белгечләре шулай ук менюны 12 көн алдан төзи. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ауруларның артуы, битлек режимы, вакцинация һәм ревакцинация. Пандемия темасы мэриядә узган аппарат киңәшмәсендә көн тәртибендә төп тема булып кала. Автокалада коронавирус инфекциясы таралу белән бәйле хәлләр ничек тора? Толырак калдагы материалда сөйләрбез. Пандемия чорында Чаллыда лабораторияда расланган COVID-19 очракларының 21508 очрагы теркәлгән. Күрсәткечләр республика буенча уртача саннардан 6,3%-ка кимрәк. Чаллыда уручылар саны арта бара. Узган атнада 538 очрак теркәлгән булса, бу атнада күрсәткечләр 875-не тәшкил итә. Лечебно-профилактическими учреждениями продолжается вакцинация и ревакцинация против коронавирусной инфекции. Одновременно в город поступило 102 860 доз
против гриппа. Нам необходимо обеспечить и привить против гриппа 60% населения и 75% групп риска. Қазіргі вақытта шолда бір провизор госпиталь еғышлы ауырлар хостаханасы ішін дәуам ете. Ауырышшылар өсішіне қарамастан мөрәжағатлер дәрежесі тұтырықлы көрсеткішлерде қала. Вакцинация как детского, так и взрослого населения идет хорошим темпом. Вакцинация организована во всех поликлиниках города и в торговом центре Омега. Также продолжается работа выездных мобильных бригад на предприятиях и организациях города для вакцинации против новой коронавирусной инфекции и вакцинации против гриппа. Шулай соңғы атнада коронавирус белән авыручылар саны республикада да 2 тапкырга арткан. Шуңа бәйле рәвештә Рөстәм Миңнеханов халык белән даими элемтәдә эшләүче коллективларда битлек режимын кертергә тәкъдим итә. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Ата-аналар ял итеп спектакльдән ләззәт алганда, балалар да үзләренчә ял итә. Аяз Гыйләшев исемендәге Татар драма театрында Гаилә театры дигән яңа проект старт алды. Толыра хәбәрчебез материалында. Альбина Иванова яңа проект турында радиодан ишеткән. Театрга килеп, ул ял иткәндә балалар да аниматорлар белән күңел ача алу турында ханым хыяллана да алмаган. Чалылы вакытны әрәм итмичә шундук билетлар алып гаиләсе белән спектакльгә килә. Дети, как узнали про это, сразу с удовольствием согласились. Поэтому я думаю, это очень хорошая возможность вообще родителям приходить в театр, и при этом и дети заняты, и родители получают удовольствие. Гаилә театры дигән яңа проект юкка гына тумады, ди Рәсим Хафизов, Татар драма театры директоры сүзләренә караганда. Күп кенә шоулар, спектакльләр карарга тели, ләкин кичкенә балалар белән һәр вакытта да өйдән чыгып китеп булмый. Ә яңа проект ярдәмендә театрга килү үзе бер рәхәт. Родители приходят с детьми, сами родители уходят на спектакль, а детей оставляют нам в коворкинг-зону. Мы с ними там проводим мастер-классы, делаем классную интересную анимацию во время спектакля. Спектакль заканчивается, родители забирают своих детей, счастливые, радостные, уходят домой с родителями, с дедушками, с бабушками. Гаилә театр проекты айга бер тапкыр үтәр дип планлаштырыла. Балаларга аниматорлардан төрле мастер-класслар, күңел ачу программалары һәм башка төрле чаралар үткәреләчәк. Мы сегодня с ними учимся культурным манерам, вместе играем, веселимся, танцуем, также рисуем. Пока в это время их родители находятся на представлении. Дети спокойно с нами играют и веселятся. Гаилә театр көнен үткәрү турында театрның социаль челтәрләрендә белергә мөмкин булачак. Проект тулысынча бушлай үткәрелә. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мине Лилия Гатина сезнең белән саумылашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 12 по 17 сентября. ТЦ «Грин», первый этаж. В рамках фестиваля легкой промышленности 18 сентября Центр занятости проводит ярмарку вакансий по профессиям. Швея, швея-технолог, закройщик, раскройщик, конструктор одежды, дизайнер-модельер, портной. Место проведения – площадь Азатлык, 11 часов. Требуются уборщики и дворники. Зарплата 66 тысяч рублей. Телефон 8 916 598 64 90.